الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барша мактау, хәмд һәм сәнәгә бары тик галәмнәрнең хуҗасы, Раббысы һәм тәрбиячесе Аллаһ кына лаеклы. Шәһадәт китерәм Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак илаһ юк һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Билгеле булганча җәмәгать халык арасында гарантия дигән төшенчә, гарантия дигән сүз бөек бер дәрәҗә алып тора. Сату алуда, сәүдәдә кеше гарантиясы булган товарга, гарантиясыз товарга караган кебек карамый. Ул омтыла алырга ышанычлы булган товар, гарантиясы булган әйберне. 1 ел гарантия бирәләр, 3 ел, 5 ел. Күбрәк булган сайын кешенең күңеле аңа омтыла, аңа тартыла, тынычрак була. Хәтта бүгенге көндә өстәмә акча түләп, ул гарантияны тагы да арттырып була. Һәм әгәр дә шушы гарантия бирүче кибет, сатучы үзеннән үзе ышанычлы, әманәтле булса, шушы гарантияны алу тәртибе гади, катлаулы түгел, ниндидер өстәмә документлар, кәгазьләр, мәшәкать таләп итмәсә, кеше аңа омтыла. Бу моның кешенең күңеленә ятышлы була. Әгәр дә җәмәгать безгә гарантия бирүче җир йөзендә яшәгән бөтен халыкларның арасыннан иң бүйеге, иң хәерлесе, иң ышанычлысы һәм иң әманәтлесе булса, һәм ул биргән гарантия ул җәннәт булса җәмәгать. Җәннәт ул җәннәтнең киңлеге җир һәм күкләрдән бүйегрәк. Ул җәннәттә кешеләргә нәрсә телиләр шул бар. Ләһум ма яшаун фиһа ва ладайна мазид. Аларга җәннәт бакчасында нәрсә телиләр, барчасы бар. Һәм без әле тагы да арттырыбыз ди Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля. Ул җәннәт бакчаларында кешеләр картаймас. Алар анда ширләмәс, авыраймас, йокламас, арымас. Нинди генә ризыклар булмас. Ул җәннәтләрдә кешенең хәтта күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, аның фикеренә, башына да килә алмаслык нигъмәтләр, байлыклар, ләззәтләр әзерләнгән. Һәм бу җәннәтне вәгъдә итә.
Һәм шушы гарантияны җәннәткә ирешер өчен әгәр дә эшләнергә тиешле гамәлләр үзләре дә авыр түгел, киресенчә өстәмә файда гына бирә торган булса, кеше нәрсә эшләр иде? Хакыйкатьтә җәмәгать мондый вәгъдә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның иң бөек кулы, иң хәерле бәндәсе безгә әйтте: "Идману ли ситтан мин анфусикум адману лакумул җаннah." Миңа 6 әйбергә бирегез гарантия, мин сезгә җәннәт вәгъдә итермен. Җәннәткә гарантия бирәм ди. 6 әйбергә бирегез гарантия, мин сезгә җәннәткә бирәм ди. Нәрсә соң ул? Нинди әйберләр соң ул 6 әйбер? Шундый бөек бүләк бирүче. Усдуку иза хаддастум. Сөйләгәндә дөресен сөйләгез. Ялганламагыз. Хакыйкатьтә мөселман кешенең теленнән ялган сүз чыгарга мөмкин түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мен гашшана фалайса минна." Кем безне ялганлады, кем алдады, ул бездән түгел, ул безнең өммәтебездән түгел. Шулай әйтте, тугры булыгыз. Хакыйкатьтә тугрылык ул изгелеккә китерә. Кайбер чакта тугрылык начарлыкка китерер кебек, авырлыкка китерер кебек кеше уйлый, ләкин хакыйкатьтә ди ул изгелеккә китерә. Ә изгелек җәннәткә китерә ди. Ва ауфу иза вa'adtum. Вәгъдә биргәндә вәгъдәләрегезне үтәгез. Сүзләрегездә торыгыз. Моны эшлим дип вәгъдә бирдең икән, моны тапшырам дип сүз бирдең икән, бу вәгъдәләреңне үтә. Вәгъдәләреңә хыянат кылма. Ва адду иза туминтум. Һәм әгәр дә үз өстегезгә әманәт итеп нәрсәнедер алдыгыз икән, бу әманәтне тапшырыгыз диде. Ниндидер мал булсынмы, ниндидер эш булсынмы, килешү булсынмы, әгәр дә кеше үз өстенә әманәт алды икән, ул әманәтен үтәсен, тулысынча, тиешле рәвештә тапшырсын диде. Вахфазу фуруджакум. Һәм үзегезнең җенес агъзаларыгызны саклагыз. Җенес агъзаларыгызны зинадан, харам юл белән ләззәт табудан, башкаларга гаврәтеңне күрсәтүдән саклагыз. Ва гадду абсаракум. Һәм үз күзләрегезне саклагыз, харам нәрсәләргә караудан, тыелган әйберләргә күз төшерүдән күзләрегезне саклагыз. Күзләрегезне төшерегез. Ва куффу әйдиякум. Һәм кулларыгызны зулым кылудан саклагыз. Кешеләргә гаделсезлек кылудан, аларның ачуын алудан, кулларыгыз белән аларны рәнҗетүдән, аларның хакларына керүдән сакланыгыз ди. Шушы 6 әйберне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтә: "Бирегез миңа гарантия, шушы 6 әйберне үтибез" дип. Сөйләгәндә тугры сөйләгез, вәгъдәләрегезне үтәгез, әманәтне тапшырыгыз, җенес агъзаларыгызны саклагыз, күзләрегезне төшерегез һәм кулларыгызны кешеләргә зулым кылудан саклагыз диде. Шушы гамәлләрне эшләсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә безгә вәгъдә итте? Җәннәт вәгъдә итте. Мәңгелек җәннәт бакчалары. Ә бит бу гамәлләрне карасак, җәмәгать, алар үзләре өстәмә файда китерә. Хәерле сүз сөйләү, тугры сөйләү ул кешегә зыян китермәй бер кашанда. Ул аны изгелеккә китерә. Әманәтне, вәгъдәңне үтәү, әманәтеңне тапшыру, ул бары тик кешегә файда гына сала. Җәмгыятьтә әгәр дә иминлек бар икән, әманәтлек бар икән, әгәр дә өммәттә бер-береңә ышану булса, бер-береңнең вәгъдәләрен, әманәтләрен тапшыру булса, ул вакытта җәмгыятьтә дә кешеләрнең күңелләре тыныч булыр.
Ул вакытта җәмгыять та алга барыр. Әмма дә ләкин әгәр дә әманәт югалса, кеше сүзендә тормый башласа, ул вакытта бер-береннән шикләнү китер. Бер-береңә ышанмау башланыр. Бер-берең турында начар фикерләр йөртү башланыр. Һәм бары тик гөнаһка гына китерер. Кызганычка каршы, без аны бүгенге көндә күзәтергә мөмкинбез. Үз җинес агзаларыны саклау, ул җәмгыятьне саклый. Кешенең нәселен саклый. Җәмгыятьтә төрле ширләр таралудан, бозыклык таралудан, ятим балаларның саны артудан безне имин итә. Күзләребезне саклау калебләребезнең чистарта. Иманнарыбызны куәтли, иман тәмен безгә татырга мөмкинчелек бирә. Шушы 6 нәрсәне истә тотыйк җәмәгать. Шушы 6 әйберне эшләргә тырышыйк, алар үзләре файдага, аларны эшләсәң гарантия бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның вәгъдәсе бар. Мәңгелек җәннәт бакчалары безгә булыр. Иншаллах. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر